Әрме Рамазан Гимран улы Өмөтбаевтың да яратып башкарган йырдарының береһе ул Әрме. Ул бик матур йырлай ине мына озын башкорт көйләрен. Вот. Мына Сибай, Шәүрә, Азамат, башка ниләрдә. Мин әйтәйем, һинең белмәгән көең бармы? Дип һорагам, ул әйтәйем. Мин авыр йырлайым, мына ике генә йырды ди. Башка һәм яхшы гына йырлайым ди. Мына ди Буранбай авыррак ди йырлайым. Буранбайды һәм Зөлхүзәне ди. Башка йырларды гаҗәп йырлайын ул. Анан бик шәп бейин ул. О, мына башкорт биюләрен ул. Отыз бірінші ел Хабан тойында йырланым. Бірінші мәртебе меңе 7 яш ине. Мына ул кызык кына килеп чыкты ул хәл. Хабан тойының уртаһында бер агай Таштугайды йырлап тора. Мин атайымның алдында утыра идем. Мин тордым да Хабан тойына ишеттерлек итеп шунда кычкырып, Таштугайды алай итеп өйрәтмәннәр миңа. Минем Абдулла агайым Таштугайды мына ушулай итеп йырлай дип мин Таштугайды йырларга тотындым. Ул вакытта инде вождандың нәмә икән, ояттың нәмә икән белгән юк. Сат. Мына шунда беренче мәртәбә йырланым инде. Әйткәндәй, Таштугай дигән көй генә булып калманы, ул минем кушамат булып йөрүне 20 яшькә җиткәнчә. Безнең авылда 2 Рамазан булды. 2 Өмөтбай. Кайгы Рамазан дип торгалар, Таштугай Рамазан дип әйтә торганнар, хорай торганнар. Әйе, яраусы, бейеүсе, тарихсы, язуысы комарын Ходай уга йәлләмәй биргән. Рамазан Гимран улының яшь, дәртле сактары дәүләт эшендә йөрәк көсөн һәм акыл куәһен өҙлөкһөҙ талап иткән партия эшендә үтә. Атайым минем бик киң белемле, әйтәләр, энциклопедик белемле кеше булды. Был тиклем белемде кайдан алгандыр, мин һаман аптырайым. Чөнки ул һәр вакыт райкомда, обкомда эшләне. Китап укырга вакыты юк ине аның. Ләкин моны Башкортстанның тарихы буенча, башкорт теле буенча бик яхшы белгес ине. Киң белгес. Хәтерлә бик әйбәт булгандыр инде, онытмагандыр. Хәтерлә бик яхшы ине. Моны мин шуны әйтәләм. 60-нчы елга тиклем ул Баймакта эшләне, беренче секретарь булып. Менә шул заманында Баймактың һәр кешен исемләп атай исеме белән белә иде. Балалардан башка инде, балаларды хәтерләмәй иде. Өлкән, әдрәк, урта булган кешеләрне һәр берен белә иде. Шуңа күрә аны Баймак районында бик ихтирам иттеләр. Әле кай вакыт менә был Өмөтбай заманында булды. Был Өмөтбаевтан һуң дигән хәбәрне ишетергә була. Мин язырга тиешмәм дине. Современда эшләгәндә бит анда вакыт табып булмай. Ул әйтә, мин сер китәем инде хәзер ни. Мин язышырга тиешмен. Мин язырга тиешмәм дип шул урап китте инде онан. Ана зур талантлы язучы ине Рамазан Гимранович.
bir vakit min irte turam. 6'la, 5'te 6'la turam da şundan bir vakit barıp neytem işigin azı biberhem Ramazan İmranış ultra öftel yanında ucu. Yazını bultura. Men tam hinnisi yoklamayın mı neyti. Men ti saat 5'ten turup işleyem ti. Şun hız bulmaydı. Şun hız eser de bulmaydı, şiir de bulmaydı, roman da bulmaydı. Menin ti şunday rejim ti. Saat 5'ten men turup bulturam, yazam ti 10'ga, 11'ga hatlim. Meni biraz da mişaytırga tiyiş tugul ti şul vakitte. Mına anın neye? O neme? Ol yavaplılık bitinde. Yavaplılık. Tertip yavaplılık. Mına iştele şulayın ol. Bik tertipliyini, yavaplıyını, halk ana her vakit yürüyünü, tege rejim, tege neytip onun işiginde yuğini yazı saat 5'te ile 6'la ile 7'le kabul ite tip yazı tege buyvıskılar yuğini. Otanın bardır romanı, ısıktan eğilgen, kılgan, bek motor roman. Bu ana şu revolüsiya vaktında, revolüsiyadan sonra avul turmuşların bek motor yazan, ana şu oralarda, rayonlarında, Kızıl boylarında begrek motor eser. General Kusimov diye kitap sıktı betinde şahap. Anan da baka yakşı Kusimov turahında eserler yok. Men indi birinci söz bilen gina aytkanda Abiyeli rayonunda tuğam El-Muhammed degan avulda 1924 yıl. Urusça okudun atay anın kilesegin bilgen miken, yok miken, meni 3 yaşta sakta bir Abrushovka kazağına atay tiyebi verdi. Urusça okutura. No şunda terbiyelenip, men 1-2 yılda ısın urut bulup qayttım indi. Kazak kiyimi giyip, yeşil lampastar bilen, yağlıvay, itek giyip, başka kazak furashka giyip, atayga alıp qayttı meni 2 yıldan hoň. Men indi ısın urus bir awuzda başkurtsa bilmeyim. No onun karavı, men suquna bilem, urusda höyleşem, özümde eri tutam, çünki ul karttın, ul kişilerden balları bulmanı. Men irkegine üstem teginde, kalastar aşap, borç aşap, ul borçtu ömürdele kurgan yok. Tuqqına qayttım indi, tup-tumalaqına bulup. Ziyarat ergahına gelip itkes, Belov kart bilen yeneş oturup kileynik, Belov kart hinin bilen men birge oturup barham, hinin avtoritetin tüsetip, alga kuşur bulup oturup aldı, men artqa kilem indi, say kalıp. Tarantasta. Tarantas tugul, fayton nastoящий. Belov Batşı armiyaның vahmistri. Ol meni başkurtlarga karşı terbiyeleni vahmistr. Mına tizden Savit bulası bula, Savit bulası büte, Savit bulasını bütürüde hin qatnaşasaksın. Mına şunday ruhta terbiyeleni meni. Menin kılısta var yitmehe. Üyge kilibinges de, anda yalan kapkahın asıp biberdiler, üyge kilibinges de menin Тәугі хүдім, всех башкир я здесь кончаю. Çünkü мен şulay üretilген. Şunu işitip kaldılar atay indi. Armiyada bulgan kişi, haldat kişi elikke. Japon huğuşundala bulgan, birinci imperialistik huğuştala bulgan. Meni yelkenen tutup aldılar, harayga sıgarıp, menin bütün kazak kiyimlerin sisindirip aldılar. Yamamulu ıştan, yamamulu kulmak giydirip, tegi Belov kartta kıvdıla qaytardı. Şunun bilen menin urusça terbiye işi bitti.
Хәзер башкортса тәрбияләү башланды инде. Без бик ярлы семьяла тудык, фәкыйрь семьяла. Бердән бер байлык ул балаларның күплеге безнең гаиләлә. Балалар күп. Балаларга байбыз. Дөньябыз фәкыйрь. 7 яшьтән атай мине эшкә кушып куйды. Колхозга эшкә сыктым 7 яшьтә сакта, ат башына хабан хөрергә сыктым. 7 яшьтә сакта. Колхозда эшләмәгән эш калманы. Хабан хөрил, ат башында йөрелде, тырмала йөрелде, косилкала йөрелде, лабогрейкала йөрелде. Аларның кайы бер дәрен һез белмәйсегез дә, лабогрейканың нәмә икәнен дә белмәйсегез. Ул иген ура торган машина. Мин беләм инде. Мин беләм. Вот колхозда кәбән генә куелманы. Кәбән генә куелманы. Яз алагарда яланаяк башлайбыз. Күзгә тиклем яланаяк. Ну зато аяктарны табандар резинка һәмәк, бүгенге һәмәк китайский тиге, нидәрде киеп, кроссовкаларды киеп, китайский пуховиктарды киеп үтмәнек без. Сыныгып үттек. Ир кеше, малай кеше, нужа күрмәйенсә турып, нужа камытын үз җилкәһендә татымаенса турып, бер вакытта ла ысын ир була алмай. Агыкмәгә шап. Бер ниндәй нужа күрмәй. Йылыла гына. Ул таракан гына шулай тәрбияләнә ул. Ир булган кеше нужа күрергә тиеш. Менә без шулай нужа күреп үттек. Ярай, рәхмәт, бик бер Менә шундай семьяла туган кеше мин. Хәзер башкорт егетләренә әйтер инем шуны. Хәзер башкорт егете һәр бере үзенә юл ярырга тиеш. Бер кемгә лә, бер ниндәй дә әзер якты киләсәкте әзерләп куймаган. Юл яру. Элекке принциптардан әзрәк аерыла. Элек безне өйрәттеләр. Инсафлы бул, әдәпле бул, тыйнак бул, тавышыңды сыгарма, илтифатлы бул. Менә хәзерге ошо безнең җәмгыятьтә ошо принциптар белән генә эш иткән кеше үзенә юл яра алмай. Һәр егет үзе өчен көрәшә белергә тиеш. Һәр егет. Менә ошо инсаф, ошо әдәп белән тәрбияләнгән егетте хәзер урамга сыкты һина түпәләй башлыйлар. Анда кысылһа, анда барып, бер җиргә барып керә башлаһа, аны тоже кәмһетә башлайлар. Хәзер безнең инсафы беткән җәмгыятьтә инсафлы булып булмай. Җәмгыятьнең инсафы бетте. Җәмгыятьнең әдәбе бетте. Җәмгыятьтә талау башланды. Ошо җәмгыятьтә элекке принциптар белән яшәп булмай. Икенче принциптар белән коралланырга тиеш безнең башкорт егетләре. Менә минең әйтәм ул. Инсафлы кеше белән инсафлы булырга кирәк. Әдәпле кеше белән әдәпле булырга кирәк. Алында әдәпле булырга тырышырга кирәк. Вот инсафлы әдәпле кеше алдында пәйгамбәр булырга кирәк. Булат, улым һаумы, һиңа һагынышлы сәлам озатып, укуында, тормышында зур уңыштар һәм исәнлек, һаулык теләй калусы олатайның менән өләсәең. Әсәең Азалияга яраткан кызыбыз Регинага безнең күптән күй сәлам. Олатай миңа бик зур дус һәм укытучы булды. Ул менә минем белән йөрүне. Кайда барсалар сине калдырман инде. Мин уның белән районнарга сыктым. Яй көне мин Баймак, Абзелил районга бардым. Анда уның туган авылга бардык. Аңа үзенең башкорт егетләренең ди булырга тиеш дигән фикерләрен әйтә торган ниме һәмдидер талаптармы, куяйнымы? Шулай булырга тиеш. Куяйны менә тәүдә
например, қара екмәк кәрәк ашарға, ашынан да булкалар, анда сәй шәкәрхез, например, мына шулай әйтейін. Башқұрт егеттерінен генерал дәрәжәһенә етіп, 2 академияны алтын медаль белән бітірген кешеләр әле ошуга тиклем булганы юк. Ошуга тиклем булганы юк. Ул Таһир Таиповичтың портреты ана шул ул бітірген академияның стенаһында бүгінде тора, алтын белән язылган аның исемдәре. Вот белем ниндәй дәрәҗәгә күтәрә кешене. Менә шуны безнең егетләр аңларга тиеш. Шунан белем мәсьәләһендә минең үземнең bir fikrim var. Һез аны хупларһығыҙмы, юҡмы? Ләкин белем әле ярхамикалла. Белем әле ул бөтәһендә хәлифә дигән һүз түгел. Бөтәһендә хәлифә дигән һүз түгел. Белем диплом бирә. Белем шәһадәтнамә бирә. Шәһадәтнамә бирә. Менә шул белемдең суммаһын алды дигән һеҙгә танытма бирә. Белемдең төбендә акыл ятырга тиеш. Белемдең төбендә акыл ятырга тиеш. Ир егет ана шул үзенең акылын белемгә куша гына ир егет була ала. Бездә югары белемле хамдар әҙмени безнең йәмғиәттә. Югары белемле булып та bugün kommersiya sistemaһында эшләп, кандидат, фән кандидаттары. Bugün урамдарда югары белемле кесәһендә диплом була торып, порнографический нидер һатып торучы безнең ир егеттәр әҙмени. Шуның исендә башҡорт егеттәр әҙмени. Акылы булган кеше шундай адымга барамыни. Безнең башҡорт егеттәренә бөтөнләй хас булмаган нәмә бул. Акыл инде ул табигатьтән килә. Табигатьтән килә. Акылды үҫтерергә мөмкин, акылды камилләштерергә мөмкин. Акылдың төбе аны һеҙҙең олатайҙарығыҙҙан килә. Шуның өсөн әйтәбеҙ бит, 7 быуынды белергә кәрәк дип. Атайығыҙҙы, әсәйегеҙҙе, аның 7 быуынын һеҙ белергә тейешһегеҙ, мосолман егеттәре булараҡ. Ул миңә мына шәжәрәне әйе. Мына уның атаһы Гимран крестьянин, мулла булғайны. Атаһының атаһы Газиулла Умутбаев. Мына ул тоже духовное лицо, имам булды. И Газиулланың атаһы Мухаммед Вали Умутбаев. Мына алар мөдәррис, алар Николай Первыйның указ шундай имамлар булдылар. Мына бүтін Умутбаев ру, Умутбай Яйкар мынамнан башланды. Мына ул үзенең мәктәптә асты. Мәктәбен асҡан. Асҡан. Әл-Мөхәммәттәме? Петр Первый мына. Павел Первый по указу. Ну уже анда китә Яткар Яйкар Адигимов на Умутбай Яйкарның атаһы на Ядигул Сураханов и Сурахан Мыйбаков. Мына ул 8-9 буынга хәтлем һиңә һыҙып ялып биргән, әйеме? Бүтән әмәне беләдер янда. Уҡымышлы, аҫыл зат Өмөтбаевтар. Белемгә ынтылыш уларҙа йәмғиәткә, кешеләргә ҡарата киң, донъясыл, хужаларса фекерләү менән бәйле. Без Башҡортостан халҡы, Башҡорт халҡы, Рәсәй Федерацияһында интернациональный никахтар буйынса беренсе урында торабыҙ. Мына без ат тураһында һөйләйбеҙ әле. Без иң тәүлә кеше тураһында һөйләргә тейешбеҙ. Безнең башҡорт егеттәре нишләй? Урыс ҡыҙы алала, 3 йыл бергә торала, үҙе урыс булала китә. Яки башҡорт ҡыҙҙары русҡа сығала, 2 йылдан, 3 йылдан вәссәләм һинең милләтең. Русҡа әйләнә. Мына шулай итеп,
Әле без ат турасында кайгыртып ултырабыз, менә без үзебезнең менә милләтне хаклап калу турасында, милләтебезнең рухын хаклап калу турасында нитәргә тиешбез. Менә әгәр мин бүген Фердинанд Өметбаев булһам, милләт рухы турасында һөйләп тора алыр идемме? Рамазан Өметбаев булмай, Фердинанд Өметбаев дигән кешенең башкорт милләтенең рухын хаклап калу турасында сүз ишетү сәер булмас инеме һезнең колагыгызга? Сәер булар ине. Ә бездә тулып ята Фердинанд, Роберт, Макс, Маркс, әллә нимә. Бездә Одиссей дә бар. Одиссина, Вилким, әллә кемдер генә юк. Менә бит Төркиялә беркем дә неен алмаштырмай, исемен алмаштырмай, ана Исмет бей, ана Мустафа бей, вот, анда, значит, вот, Ибрахим бей, Исмаил бей, бездә Азым хайын Робертта, Вилкимдә, значит, вот, Фердинанд, ул ниндәй Фердинанд булаты, австро-венгерский император, әгәр ул бүген озын сыбыртка һөйрәп, көтүсе булып йөрһә. Рамазан Гимранович, асын егеттер дуслыгы нисек була? Егеттер дуслыгы турасында инде. Менә ике егет, ике көсле егет, үзеннән бәләкәйрәк, үзеннән кайтышрак егеттерде тукмау өчен дуслаша кай вакыт. Һөйләшеп алалар да, менә давай шуларды бар тукмап кайтайык әле, кирәгенә биреп кайтайык. Типтә менә шундай дуслыкта була. Вот. Ләкин дуслык гаделлек нигезендә нитәргә тиеш. Гаделлек нигезендә. Бер-беренә бирелгәнлек, бер-беренә ярдәм итәргә әзер торган ният белән, изге ният белән курылырга тиеш, төзелергә тиеш дуслык. Егет белән егет арасында гына булмай дуслык, егет белән кыз арасында була дуслык. Гомумән, дуслыкка хыянат итү ул безнең башкортта һирәк осрай торган факттар. Ул булырга тиеш түгел, ул дуслык түгел, әгәр хыянат итә икән. Шул дуст булган иптәшемнең бере. Андай кешене кисереп булмай. Атайымның иптәшләре, дустары, тогры дустары бик күп булды. Көн һайын атайым 3-әр, 4-әр, 5-әр хат яза торган. Бер туктамаенча күп еллар буе. Дуслары монда гына түгел, Башкортстанда гына түгел, икенче илләрдә лә булды, икенче өлкәләрдә лә булды, Мәскәүдә лә, Хабаровскига тиклем иптәшләре бик күп иде. Менә монда ошо фотографияларда берничә иптәше бар. Менә мәсәлән, менә шунда матур бер агас астында атайым һәм аның бик яхшы дусы, 2 мәртәбә Геройлар союзы Муса Греев, Советтар союзы Муса Греев һәм ситтән торганы Барай Абдрахманович Абдрахманов. Озак еллар буе Югары Совет президиумының секретаре булып эшләне. Ошо менә фотографиялар. Тагыла атайымның якташтары. Уртала торганы таныйгыздыр инде, аны был генерал Кусимов. Уңда торганы һездән улда була инде. Менә Файдрахман Хисмәтуллин. Ул мәрхүм инде. Заманында Эбел районында беренче секретарь булды. Адактан пенсияга китергән алда шул ук Югары Советының президиумы секретаре булды. Генерал Кусимов менән атайымның мөнәсәбәтләре бик тәрән, бик ихлас иде. Атайым генералдың үлгәнсә анан айрылманы. Һәм менә Аллага шөкер, генералдың менән бергә һөйләшкән әйберләрен язып өлгерде һәм менә шул генерал Кусимов исемле китабын сыгыра алды. Рамазан Гимранович был очень веселым человеком и любил сам подшучивать, очень юморным. И вот дети мои рисовали картинки, и каждую картинку, значит, он подписывал, ставил число, дату и сколько лет внукам, и иногда оставлял свои, значит, надписи типа «Великий художник века». Или вот за эту картину
Рамазан Гимранович присудил первый приз стоимостью 5 ельцинских рублей. Это у него такая своеобразная манера, в общем, общения была с детьми. Значит, на некоторые письма, которые Булат и Регина писали ему, он их хранил и тоже, значит, под скрипку оставлял надписи своей рукой. Когда он меня спросил, кем ты хочешь стать, я ответила врачом. Он очень обрадовался, даже рассмеялся и сказал вот, лосей, что когда я вырасту, я буду их лечить. Вот. Хотел меня врачом тоже видеть. И вообще не обязательно вот именно врачом. Он хотел меня видеть честным человеком, который зарабатывает честным своим трудом. Вот эта вот фотография, мне здесь 4 года, вот, мы когда пошли с Латаем все вместе вот в парк, там гуляли, разговаривали, потом вот нас сфотографировали. Элисей с Картатаем. Ты Элисей тоже помнишь, да? Да, конечно. Вот на этой фотографии вот она есть. Вот они дома вот сфотографировались. Вот. Так-то Лася не очень любила фотографироваться, но остались фотографии. Если бы он был жив, куда бы ты его сама повела? Ты же большая. Ну, я бы его повела где-нибудь, может, в театр бы пошли даже, тоже в парк, по парку прогулялись, поговорили. Мақсаттары бек зор еді. Әлбетте, 1-2 жыл етмегендір атайыма. 3-ші роман исемһеҙ, атайыманы эшләп бөтөр алманы. Әле ул миндә. Ул китап бик киң вакытты ала. 20-нчы еллардан алып, һугыштың адагына тиклем. Һәм менә шул Башкортстан крестьяннәрнең фаҗигаһын күрәтергә тиешене атайымның уенса. Чөнки менә Тихидон да укығанығыҙ бардыр бит. Анда казактарҙың трагедияны күрәтәләр. Шундай ук трагедия Башкортстанда ла булган. Атайымды ғұмыр буе эҙәрләнеләр. Әле һуғышҡа тиклем аның артынан Мулла балаһы тигән мөһөр йөрөнө. 60-нчы, 70-нчы йылдарда милләте тигән мөһөр йөрөнө атайымның артынан. Был инде ул заманда иң зур инаятсызлык һаналды. Значит, телефоныбыҙ һәр ваҡыт тыңлаулы ине. Артынан һәр ваҡыт күҙәтеү ине. Ләкин ошо бар ҡыйынлыҡтар атайымды һындырманы. Бер дә һындырманы, характерын, холҡон үҙгәртмәне. Кешегә ул барыбер һәр ваҡыт яҡшы кешегә, тимәксемен, йүнле кешегә һәр ваҡыт асыҡ йөҙлө, ихлас күңелле булды. И бер ҡасан да үҙенең шул ҡайғыларын күрһәтмәне. Шәхси яҡтан да, шәхси тормош яғынан да тормош ауыр булды. Атайымдың 4 балаһы минем ҡустылар, 2 ҡусты, 2 һеңле йәш саҡта үлеп киттеләр. Төрлө ауырыуҙарҙан. Шунан 93-нче йыл өлкән ағайым Ришат исемле фажиғәле үлеп ҡуйҙы Уфала. Стройка ваҡытында ҡолап төшөп. Ләкин атай бер ҡасанда үҙенең белгертмәне быны. Бәхетенә туры килдин, ана мөхтәрәмә, хатыны мөхтәрәмә белән мин бергә уҡыным һуғыштан алда Темәстә педучилищела. Мөхтәрәмә үҙенә оҡшаған ине, ул талантлы ине. Ул манданинала шәп уйнай ине. Шәп уйнай ине бит ни. Ул ана һуңынан библиотекаларҙа эшләне, белемле хатын ине. Шундай талантлы, шундай иғтибарлы, ул Рамазанды бик ҡараны инде.
Mına men her bir yerдің onun özünün tarihine mına kulum bilen, özümdün toyğum bilen teygen hımak özümde hidem. Ermeni yırlayım eken. Menin көз алдынан mana şol vatan haklayım deyip elden ise min kişinin hukuşka gittiği, yavga salığı, kadın kızların iyertip, liselerin iyertip atlandırıp yavga salığı kullanılıyor. 25'er yıl hizmet etip, qartayıp, yaş gitip, qartayıp kaytkan kişiler göz aldına geliyor. Ural'da yırlayın eken, ana yata, yeyrep, sal Ural tağı, şol Ural tağında yav sapkan, bak budatlardan yav sapkan, bu kadaklar tağıp yav sapkan, yigitler göz aldına